Зей ішкі ішлер бүлігінің 16 участковый орасында ел нәтижелер бойынша иң яхшы көрсеткішлер Денис Терентьевнікі. Ол районыбызның Александр Бестесі, Наваспас, Бухарай ауыл жерліклеріне қызмет көрсете. Онлап ауылда жемеғат тәртібін соқлай, жинәтшілікке һәм юл харекеті қағидаларын бұзушыларға қоршы күреше. Өз участогында оны жауаплы қызметкер боларак хөрмәт итәләр. Денис белән без уже икенче ел эшлибез бергәләп. Ул үзенең эшен җиренә җиткереп эшли, бөтен шыққан сұрауларына бірге сөйлешеміз, бізге ішке жеткіземіз. Участковый үйі біздің административный центр деп айтсақ болады. Бүтін биналар, бүтін учреждениялар біздің шушы орында орналасқан. Қырда мектеп, үй артында сразу мәдениет йорты. Ул сутканың любой вакытында кирип берсе белән беседа үткәреп, или укучылар белән дәрестә әңгәмә үткәреп, үзенең эшен башкарырга вакыты бар аның. Денис ішкі эшләр бүлегенә армия хезмәтеннән соң килә. 5 ел юл патруль хезмәте полкында эшли, 2013 елдан участок уполномоченный. Ул хезмәт күрсәтә торган авылларда барлыгы 2563 кеше яши. Быелның 7 аенда 20 җинаять ачуга ирешкән. Төрле хокук бузулар буенча 144 административ беркетмә төзегән. Узган ел бу күрсәткечләр 19 һәм 250 булган. Участковый к нам заходит очень часто. Участковый мәктәптә еш була. Балалар белән аңлату эшләре алып бара. Аның машинасының авыл урамнарыннан узуы ук халыкны тәртипкә өндиде Людмила Клочкова. Моңа кадәр мотоцикларны кыртып, тынычлык бузып йөрүчеләр бар иде. Ул мондый тәртипсезлекләргә юл куймый, хәзер урамнарыбызда иркенләп йөрүп була. Денис Терентьев үзенең эшен яратып һәм җиренә җиткереп башкара. Проблем у жителей очень много. Проблемалар бик күп. Участок инспекторына юл хәрәкәте иминлек сагында да торырга туры килә. Җинаятьләрне кисәтү өстендә дә эш алып барырга кирәк. Кылынганнарын тиз арада ачу, шулай ук безнең үстәдә Денис Терентьев. Эшебез авыр һәм тынгысыз булса да кызыклы. Җирлектәге һәр кешегә индивидуаль якын килеп эшләргә туры килә. Иң борчыганы көн күрү җинаятьчелегенең чәчәк атуы. Ә моның тамырында эшкәшелек ята. Денис Терентьев быел халык участковые бөтен Россия конкурсында катнаша. Аның беренче ике туры региональ дәрәҗәдә үтә. 11 сентябрьдан 20-сенә кадәр беренче турда Татарстанның иң яхшы участок инспекторлары катнаша. 7-16 октябрь көннәрендә бәйгенең икенче турында республика буенча иң яхшы инспектор өчен тавыш бирәчәкләр. Төбәкләрдә җиңү яулаучыларның исемлеге Россия Ишке эшләр министрлыгы сайтына куелачак. Илебезнең һәр гражданы участковыйлар турында материалларны өйрәнеп, иң яхшы дип тапканы өчен тавыш бирергә тиеш. Йомгаклау этабы 1-10 ноябрь көннәренә билгеләнгән. Җиңүчеләрне бүләкләү Россия полиция хезмәткәре көнендә узачак.